إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اتبعه Галәмнәрне юктан бар кылып, безне Үзенең чиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән, безгә Аллаһының рәхмәтен алып килгән сөекле пәйгамбәребезгә, Күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһыга тәкъва булыгыз, Аның әмерләрен үтәгез, Аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте, Я әйюһәлләзина амәнуттакуллаһа хакка тукатих. Вә лә тәмутуннә илля вә әнтүм муслимун, Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә, хакыйкый тәкъвалык белән тәкъва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә үлүдән, ягъни Аллаһының хозурына кайтудан сакланыгыз, диде. Раббыбыз Аллаһ безләрне юктан бар кылды. Безләрне шушы җир өстенә урнаштырды һәм һәрбер җан иясенең ашыйсы ризыгын, эчәсе суларын, аның бөтен тормыштагы хаҗәтләрен, кирәк-яракларын Аллаһы Тәгалә үз өстенә алды. Аллаһ Әр-Раззак. Аллаһы Тәгалә һәрдаим, һәр мизгел, һәр секунд мәхлукларын ризыкландырып торучыдыр. Һәм шулай ук Аллаһ Худ сүрәсендә әйтте: "Ва ма мин даббатин фил арди илля алаллаһи ризкуха". Җир өстендә нинди генә җан иясе булмасын, без кешеләрме ул, хайваннармы ул, һавадагы кошлармы ул, кечкенә генә бөҗәк-хәшәрәтләрме ул, диңгез төпләрендәге балыклармы ул, җир куенындагы суалчан кортлармы ул, Аллаһы Тәгалә һәрберсенең ашыйсы ризыгын Эчәсе суын Аллаһ үз өстенә алды. Сөбханаллаһ! Аллаһының һәр мәхлугы үз ризыгын таба. Киеп, янып беткән чүлгә барсаң, андагы еланнар, андагы чаяннар үз ризыкларын таба. Караңгы, салкын диңгез, океан төпләренә төшсәң, 30 метр ерак озынлыктагы 150 шәр тонналы китлар, балыклар үз ризыкларын табып, шунда симереп, ризыкларын алып яшиләр. Җир астындагы суалчаннар, кортлар, һәрберсе Аллаһының ризыгын таба. Һәм табу гына түгел, ул һәрберсе сәбәбен кыла. Кош та ояда утырмый, чыгып китә, эзли. Һәм аңа язылган ризык аның юлына үзе чыгып, аны каршы ала. Аллаһ Тәгалә әйтә, Я әйюһән-нәс, әй кешеләр, узкуру ни'мәталлаһи алейкум, Аллаһының сезгә булган сый-хөрмәтләрен, Аллаһының сезгә булган нигъмәтләрен искә алыгыз, ди. Һәл мин халикин гайруллаһи ярзукукум минәс-сәмаи вәл-арди. Бармы, ди, Аллаһы Тәгаләдән башка сезне юктан бар кылучы, ди. Ул сезләрне юктан бар кылып, күктән, җирдән сезгә ризык чыгаручы, ди. Бармы Аллаһтан башка сезне шулай юктан бар кылып ашатып торучы, Аллаһ яшатмаса? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Лә илаһә илля һу диде. Аллаһтан башка илаһ та юк. Аллаһтан башка безне юктан бар кылучы булмаган кебек, Аллаһтан башка безне ашатучы, эчертүче булмаган кебек, Аллаһыдан башка авыр вакытта безгә ярдәм бирүче булмаган кебек, Аллаһыдан башка гыйбадәткә лаек булган зат та юктыр. Без бер Аллаһка гыйбадәт кылырга тиеш, бер Аллаһның колы булырга тиеш, Аллаһының бер үзеннән ярдәм сорап, бер үзенә ялварырга тиешбез. Фәәннә туфәкун, ди, ләкин сез, ди, никадәр адашуда, ди. Карагыз, кешеләр, Аллаһның мәхлуклары, Аллаһының җирендә яшәп, Аллаһының кояш астында Аллаһ биргән ризык-суларны эчеп, үзләренә Аллаһыдан башка табыну өчен ялган, батыл булган иләһәләр эзлиләр. Кемдер кояшка ялвара, кемдер ай, йолдызларга ялвара, кемдер үзенә табыну өчен ниндидер агач, Ниндидер таш, башкасын таба, кемдер үз кулы белән ясап, шуңа табына. Фәәннә туфәкун, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез никадәр тирән адашуда, ди. Фатир сүрәсе, 3 аять. Аллаһы Тәгалә безләргә ризык капкаларын ача. Вә һәрберебезгә ризыкның, мал-мөлкәтнең хәләл булганын гына эзләргә боера. Хәләлен генә эзләргә боера. Һәм бу Аллаһның безнең өстебездә зур фарызы булып тора. Хәләлне эзләү, хәләлне булдыру, бу безнең өстебездә зур бурыч булып тора. Һәм, мөхтәрәм җәмәгать, ризык мәсьәләсе, кешенең ашый торган ризыгы, аның малы, байлыгы, мөхтәрәм җәмәгать, ул нәфесебез, кеше нәфесе өчен һәр заман иң зур фетнәләрнең берсе булып торды. Һәм ул дәвам итә дә. Шуңа күрә шайтан, дошманыбыз, Кешене ризык, мал, байлык ишегеннән харамныга кертә. Күпме кеше шушы ризыгым дип, байлыгым дип баш-аяк харамга чума. Һәм бу ахыр заманга кадәр дәвам итәчәк. Карагыз, Җир өстендә күпме кеше үзенең ризыгын күбәйтим, кесәмдәге акчамны, кесәмне калынайтим дип, күпме кешенең хакына керәләр, күпме кешене алдыйлар, күпме кешеләрне хәйләлиләр. Ул финикалар булсын, пирамидалар булсын. Күпме кешеләрне гә хыянәт итәләр, кешелекне алдыйлар. Күпме кешеләрнең малларын көч белән урлап, талап алалар. Күпме кан түгелә. Карагыз әле, кеше белән кеше арасында гына түгел. Ил белән илләр сугыша. Чөнки Аллаһ тегеләргә нефтьне күбрәк биргән, газны күбрәк биргән. Туктале, нигә аларга гына булырга тиеш соң ул дип, болар кылыч, автомат тотып ябырылалар боларга. Шуларның Малын, Аллаһ биргән ризыкларын алып үзләре баемакчы булалар. Карагыз, ризык мәйданында күпме золымлык, күпме явызлык кылына һәм күпме, күпме кан түгеләдер менә шушы ризык мәсьәләсендә. Һәм кызганыч, ислам өммәтен дә мал фетнәсе, ризык фетнәсе урап узмый. Бүгенге көндә күпме мөселманны Үз гаиләсенә алып кайткан ризыгы, акчасы борчымый, бу хәләлдәнме, әллә харамнанмы дигән сүз. Әйе, җәмәгать, бүген мин мөселман дип йөрүче күпме ир-егетләр, алар үзләренә үзләре сорау бирмиләр, туктале, мин гаиләмә, яраткан хатыныма, Минем нәселемнең дәвамчысы булган улыма, балаларыма, кызларыма мин хәзер алып кайтам акча, ризык, киемен, башкасын. Бу хәләлдәнме соң? Бу мин алып кайткан ризыкка кемнеңдер рәнҗеше ияреп кайтмый микән? Мин анда кемнедер рәнҗетеп, кемнеңдер хакына кереп. Бүген, җәмәгать, Кызганыч, бу хәтта мөселман дип йөрүче күп кардәшләребезне дә борчымый. Һәм моның турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям моннан 1400 ел элек әйткән. Имам Бухари хәдисләр җыентыгында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кешеләргә һичшиксез киләчәк шундый заманнар ди, шундый вакытлар ди, Кеше, ди, үзенең тапкан малын бу хәләлме, бу хараммы дип борчылмас, ди. Әй, ул аңа борчылмый. Апкайтканмы хатын, менә, рәхмәтең әйтте аша. Ә бу хәләлме соң? Ә бу харам түгелме соң? Юк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә? Кешене ул сорау борчымас, ди. Бу Имам Бухари риваятендә. Һәм бүген күпме гаиләләр шул хәлдә, җәмәгать. Кеше хакына кергән, Аллаһының чикләре бозылып табылган мал ул кешегә куаныч китерми. Ул кешенең башына хәсрәт булып киләдер. Әйе, иң куркынычы шул, ата шушы акчасын эшләп, кемнеңдер хакына кереп, менә шушы акчага, шушы ризыкка, шушы киемгә, башкасына ягылып, ияреп, ябышып, кемнеңдер рәнҗеше килә гаиләгә һәм ул гаиләдәге тәртипне бетерә, гаиләдәге бәрәкәтне бетерә, балаларның тауфигын бетерә, чөнки ул бала 20 ел харам ашап үскән. Аннары соң әти әйтә, башын кашый, бу нигә наркоман микән ди, бу нигә фәлән микән, бу нигә тегән микән ди. Чөнки ул харамда, харам белән сугарылган, ул сеңгән аңа 20 ел эчендә харам. Шуңа күрә харам мал, харам ризык кешенең бөтен күп бәласе шуннан киләдер. Әйе, без беләбез, күп кеше белә, хәтта кулланса да белә, аракының начар икән. Күп кеше аңлый кебек, чучка ите, үләксә ите, урланган мал, кеше талап алган малның күп кеше аңлый. Хәтта кайберләре эшләсә дә, кеше таласалар да, кеше талауның гөнаһ икәнен кайберләре белеп таныйлар. Ләкин харамнар аның белән генә чикләнми. Харамнар аның белән генә чикләнми. Һәм бүгенге көндә, мөхтәрәм җәмәгать, бик күп кешеләр өчен, хәтта ислам өммәте өчен дә иң җиңел караган харамнарның берсе ул риба. Әйе, процент. Лихва. Риба. Аллаһ Тәгалә рибаны харам кылды. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында инде бар иде рибачылар, процентка мал бирүчеләр. Бер бичара килә, аның акчасы җитми, игенен чәчергә, товарын алырга, килә мал хуҗасына, биреп тор әле, ди, тегесе әйтә, бирәм, ди. Менә мин сиңа хәзер 100 сум акча бирәм, ди. Ләкин ике айдан, ярты елдан миңа 150 сум итеп кайтарасың, ди. Нәрсә эшләтәсең син ул акча белән, это меня не волнует, ди. Хәтта 150 генә түгел, 50 процент кына түгел годовых, адаафан мудаафа, 200, 300 процент годовых, 300 процент годовых бирәләр иде. Кайбер кабиләләр Һәм шушы процентларга утырып нәрсә эшләргә белмичә, шуны ничек түләргә белмичә, күпме хәсрәткә, күпме бәлагә чумган кешеләр Аллаһы Тәгаләнең дине килеп бу эшне тыйды. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһ" Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһыдан куркыгыз. Гөнаһ кылудан сакланыгыз. Вазару ма бакия минәр риба. Һәм рибадан кергән шушы проценттан сакланыгыз диде. Сакланыгыз рибадан диде. Ин кунтум муъминин ди. Әгәр дә йөрәгегездә иманыгыз булса ди. Аллаһка ышанасыңмы? Иманың бармы? Аллаһка, ахирәткә бар. Мин мөселман. Аллаһ Тәгалә әйтә, алайса ди, курык Аллаһтан. Рибадан саклан, ди. Кит рибадан, ди. Калдыр, ди. Алма риба акчасын, ди. Фа ин лам тафалу. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә мине тыңламасагыз, ди. Менә кайвакыт өйдә әти-әни бик каты үзенең баласын нәрсәдәндер кисәтә. Улым, менә моны эшләмә, ди, моңа кермә, ди, монда барма, ди, анда машина, ди. Әгәр дә эшләсәң, ди, сиңа шундый җаза була, ди. Аллаһның мәттахада сахибәтән вәлә вәләдә. Аллаһның балалары юк, ләкин Аллаһ бәндәләрен кисәтә. Аллаһ предупреждает своих рабов. Әгәр дә мине тыңламасагыз, ди, рибага тимәгез дигән сүземне. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәзану бихарбин миналлаһи ва расулих" ди. Алайса, ди, принимайте войну мою, ди. Я объявляю вам войну, ди. Аллаһ һәм аның илчесе, ди, андыйларга сугыш игълан итә, ди. Алар безнең дошманнарыбыз, ди. Карагыз, нинди каты кисәтү, нинди каты вәгъдә. Әгәр дә рибадан китмәсәгез, тогда превозгласите, Аллах объявляет, Аллах его посланник объявляет им войну. Бу бик куркыныч кисәтү. Алла сакласын. Бакара сүрәсенең 278-нче, 279-нчы аятларында. Әгәр дә Аллаһ һәм аның илчесе бер бәндәсенә каршы сугыш игълан итсә, бу бәндә ничек бәхетле булсын инде, җәмәгать? Бу бәндә санап утырган акчаларының каяндыр артуын шатланып, ничек моның бәрәкәте булсын? Ничек моның куанычы булсын? Юк, җәмәгать, булмый һәм булмаячак. Һәм, мөхтәрәм җәмәгать, без бүген Рибага шулкадәр җиңел карыйбыз. Җиңел, аны аңлап та бетермибез. Иң җиңел риба менә 100 сум алдым да 150 сум итеп кайтарам. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям рибаның 73 төре бар диде. Ничә төрен без аның санап бирә алабыз? Аны җәмәгать белгечләр генә санап бирә ала бөтенесен. Әмма ләкин кайсысы гына гына керсәк тә, тормышыбызның бәрәкәте китә. Аллаһның сугыш игъланы безгә төшәчәк. Шуңа күрә бу бик куркыныч гөнаһтыр. Һәм без моның нинди зур афәт икәнен әле без биш намаз укучыларда рибаның нинди зур афәт икәнен аңлап бетерә алмыйбыз. Әгәр дә мин, шушы мәчетнең имамы, каядыр намаздан соң процентта утырган, рибада утырган бер мөселман кардәшебезне күреп, әй, зиначы дип кычкырсам, Моңа нинди реакция булачак? Бу бит бик куркыныч гаепләү. Ничек инде бу имам башы белән кемнедер бер мөселманны, сакаллы, түбәтәйле намазга йөрүче мөселманны зиначы дип әйтте? Әйе, бу бик куркыныч гаепләү. Ләкин тыңлагыз, ишетегез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисен. Кешенең ди, белә торып, белә торып, рибадан бер дирхәм, серебряная монета, ал, көмеш, бер дирхәм көмеш тәңкә алып салуы, нәрсә диде? 36 мәртәбә зина кылудан куркынычрак диде. 36 мәртәбә зина кылудан куркынычрак шушы рибадан кергән бер дирхәм акча, диде. Бу җәмәгать, бу бик куркыныч хәл. Бу бик куркыныч хәл. Тагын бер әйтәм, ислам өммәте бүген рибаның афәтен белеп бетерә алмый. Бу хәдис имам Әхмәд, имам Бәйхакый риваятләрендә килә һәм Хәдис галимнәре моны сахих дип әйттеләр. Һәм риба җәмәгать. Ул шундый гөнаһ, гөнаһ ул шундый әйбер, аңа җиңел керәсең. Ләкин чыгу аннан бик җиңел түгел. Әйе, мин беләм кардәшләребезне аракы афәтеннән китәләр. Гомер буе эчкән, исламга килде, намазга килде, кайвакыт шайтан бутый, китә әкрен генә. Беләм кардәшләребез тәмәкедән китәләр. Беләм, кайбер кардәшләребезгә бик авыр, перчатка кебек, гомер буе хатын-кыз алыштырганнар да хәзер исламга килде. Юк, ярамый икән зина. Зинадан китәләр. Кемдер аракы сатудан китә. Рибага чумган кешегә дә тиз генә ул рибадан чыгу җиңел түгел. Аллаһ Тәгаләнең бу сынавы, гөнаһ белән пычрангач, аннан чистарыну, барып кул белән, кулыңны сабын белән юдың да бетте түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям иртәнге намаздан соң имам булып, борылып, сәхабәләргә сорау бирә торган булган еш кына. Бүген кайсыгыз төш күрде дип. Әгәр дә берсе төш күрсә, шул төшен сөйләгән һәм пәйгамбәребез бу төшне аңлата торган булган. Безнеңчә әйткәндә, юрый торган булган. Шулай бер көнне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм гадәтенчә, бүген кайсыларыгыз төш күрде дип сорагач, сәхабәләр эндәшмиләр. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, мин төш күрдем ди. Һәм үземнең төшемне сөйлим ди. Ә беләбез, пәйгамбәрләрнең төшләре ул нәрсә? Вахый. Күктән иңгән вахый ул. Алар шайтан төшләре күрмиләр. Алар безнең кебек көне буе нәрсәдер уйлап йөрдем дә, төнлә шуны күрдем, андый төшләр юк аларның. Ибраһим галәйһиссәлам улын корбан иткәнне төшендә күрде һәм китте улын корбан итергә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, бүген төнлә ди, ике кеше килде кырыма ди. Бу ике фәрештә булып чыкты инде. Һәм алар мине алып киттеләр бер җиргә, ди. Бу галимнәребез барзах диделәр. Әле бу җәһәннәм түгел, ләкин бу кеше үлгәннән соң кабердәге тормыш дини телдә барзах дип атала. Барзахи тормыш, кабердәге тормыш. Һәм шунда ул берничә хәл күрде. Бер башта бу кешеләрне күрсәттеләр, аннан бу. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, мине алып килделәр, ди, Бер елга янына, ди. Елга. Ләкин ул елгага карасам, ди, су урынына кан ага иде, ди. Инде куркыныч әйбер. Су урынына кан ага иде, ди. Һәм мин күрдем, ди, елгага кереп баскан бер ират, ди. Бер ир, ди, баскан. Чыкмакчы була, ди. Әмма елганың теге башында икенче бер ират басып тора, кулына таш тоткан, ди. Хәзер бу кан елгасында басып торган ир, ди, чыкмакчы була, ди, чыгасы килә аның, ди. Тегесе, ди, аның авызына таш ата, ди. Һәм таш килеп аның авызына тия дә, ул кире урынына кайта, ди. Аннарысын тагын чыкмакчы була, ди, тагын теге таш ата, ди. Һәм тагын таш тиеп яңадан кайта, ди. Шушы елгадан чыга алмый, ди. Бу кем соң, дип сорагач, Бу фәрештәләр әйттеләр, ди, ә бу рибага чумган кеше. Рибага чумган кан елгасы, диде, рибаны. Чыкмакчы була, ләкин чыгып булмый. Минем бит бизнес, минем бит магазиннар, минем бит налог түлисем бар, минем бит зарплата бирәсем бар, минем бит бу кадәр зур машинаның тотасым бар, бензин күп китә. Минем бит яхтам бар, минем бит самолетым бар. Беләсеңме соң син, хәзрәт, күпме тора шуларның бөтенесен? Сатып бетерде. Самолетта йөрү фарыз түгел бит. Пәйгамбәребез самолетта йөрмәгән. Әбу Бәкр самолетта очмаган, тем более бизнес-джетта. Сат тагын, ләкин рибадан котыл. Шуңа күрә җиңел түгел күп кешегә, Аллаһ ярдәм бирсен. Һәм без, мөселманнар, ярдәм итәргә тиешбез, батырга тиеш түгелбез андый кардәшләребезне. Булды, беткән, бат, синең белән аралашмыйбыз, сөйләшмибез. Юк, киресенчә, без аларга ярдәм итәргә тиеш. Без бергәләп утырып уйларга тиеш. Чөнки кешене гөнаһтан саклау иң әҗерле, иң саваплы гамәлләрнең берсе булып тора. Бу кан елгасы турындагы хәдис Бухари, Муслим риваятләрендә килә. Һәм җәмәгать риба ни өчен күп кешене аңлый алмый? Чөнки күп кеше рибаны сәүдә белән бутый. Менә кешегә 100 сум бирдем дә 150 тим алдым. Бу бит инде кешегә бер чиләк бәрәңге саттым да, бер чиләк бәрәңгене кыйбатрак бәя белән алдым, ягъни ничәдер сум алдым. Шул бит инде моның нинди аермасы бар дип әйтәләр. Пәйгамбәребез вакытында да шулай әйттеләр. Шуңа күрә Бакара сүрәсенең 275 нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Залика бианнахум калу иннамал бай'у мислур риба" ди. Алар ди әйттеләр ди, риба бит инде ул шул ук сәүдә. Это же такой же бизнес. Вот мин сиңа бирәм 100 доллар, 150 доллар итеп кайтарасың. Бизнес. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва ахаллаллахул бай'a ва харрама риба. Аллаһ сәүдәне хәләл кылды. Сәүдә хәләл булды, ә рибаны харам кылды ди. Икесе бер түгел, җәмәгать. Сәүдәнең үз кагыйдәсе бар, үз нигезе бар. Ул гаделлеккә нигезләнгән. Ә риба ул золымлыкка нигезләнгән. Кан елгасы. Ул явызлыкка нигезләнгән. Шуңа күрә берсе хәләл, берсе харам. Гадел сәүдәгәр кыямәт көнендә кемнәр белән бергә басып торачак? Безнең арабызда кайсыбыз хәләл булган, дөрес булган сәүдәсен алып бара, кыямәт көнендә кая соң ул безнең Габдулла, кая безнең Марат дигәч, әнә ул пәйгамбәрләр янында дип әйтәчәкләр, иншалла. Хәләл сәүдәнең сәүдәгәрне пәйгамбәрләр белән бергә булыр диде. Ә рибада ятырган кешеләр. Аларның хәлләре бик яман булачак, Алла сакласын. Һәм шулай ук, җәмәгать, дөнья, кешеләр, синең уң ягыңда, сул ягыңда, теге партнерыңда, бу партнерыңда, дәүләтләр ничек кенә рибага чуммасыннар, рибаның күп булуы безне алдамасын. Үзебезнең мөселман кардәше, риба ярамый дигәч, моннан берничә ел элек, хәзрәт, рибасыз баеп булмый бу илдә, диде. Аллаһы Тәгалә Коръәндә алай димәгән. Моны Йосыф әйтми. Моны башка бер хәзрәт әйтми, моны мөфти әйтми, моны Аллаһ әйтә. Ямхакуллаһу риба. Аллаһ рибаны хәләк итәчәк диде. Аллаһ рибаны җимерәчәк диде. Бакара сүрәсе 276 аят. Гомумән, Бакара сүрәсенең ахырында шушы аятлар килә риба турында. Әгәр дә Аллаһ рибаны җимерәм дип әйткән икән, тагын безгә нинди сүз кирәк? Һәм ул әйткәннән соң, утырып телефонны алып, иң бай кемнәрне беләм, мөселманнарны, иң көчле, зур оешмалар тоткан, частниклар, зур производстволар алып барган кардәшләргә шалтыраттым. Син, син ничә процент рибага керәсең дип. Мин шалтыраткан бөтенесе әйттеләр, хәзрәт, бер тиен рибага кермибез диде. Риба алганыбыз юк банктан, диделәр. Ничәсенә шалтыраттым. Кайберләренең, бәлки, сотни миллионов оборот, кайберләренең миллиардный оборот. Миллиардлык зданиелар төзибез, диде, ләкин бер тиен кергәнем юк. Аллаһ бирә бит. Аллаһ бирә. Димәк, алар бит баеганнар. Аллаһ Тәгалә аларга биргән бит, бирә. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһының ризыгы, әлхәмдүлилләһ, килә. Ләкин без риба белән шушы үзебезнең сәүдәбезне җимерәбез. Үзебезнең ризыгыбызны безгә шатлык китерәсе урында хәрәкәткә кертәбез. Һәм әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә Алланың рәхмәте, зур эш бара. Үзебезнең илебездә, җиребездә, республикада, әлхәмдүлилләһ, зур эш бара дөньяда хәләл сәүдә, хәләл финансларны күтәрү. Бу бик зур эш бара. Аны күп вакытта гади кеше белеп бетерми, чөнки бәлки күбебезгә зарплатасы килә, пенсиясе килә, хәзрәт минбәрдән нидер сөйли инде анда дип кенәдер утырабыздыр. Ләкин өммәт өчен бу бик әһәмиятле әйбер. Бүген аякка басам дигән, бүген сәүдәмне күтәрәм, оешмамны алга алып барам дигән, кемдер инде гади генә әйткәндә квартира алам, йорт алам, машина алам дигән кардәшләребезгә дә менә бу хәләл кредитованиелар, менә бу хәләл финанслар, алар бик зур ярдәм. Кайчандыр без белә идек, юмарт финанс, Амаль ничә еллар шушы юлда җихад кыла бер үзе, бәрелә-бәрелә, сугыла-сугыла. Әй, әлхәмдүлилләһ, хәзер безнең әкрен генә зур банклар керә башлады. Акбарс керде шушы мәсьәлә. Сбер шушының турында сөйли. Тинькофф шуның турында сөйли. Менә хәзер Казанда шушы форум бара. Россия исламский мир дигән. Зур-зур Рәсәй сәүдәгәрләре генә түгел, зур банкирлар башка илләрдән килеп, бүген хәләл Хәләл финанслар турында сөйләшәләр. Бүген рәисебез утырып, шушы зур кунакларны каршы алып, алар бүген сөйләшәләр исламдагы хәләл финансларны. Бу Аллаһның рәхмәте, җәмәгать. Моңа Аллаһка шөкер итәргә кирәк. Зур нигъмәт бу. Һәм инде әлбәттә, җәмәгать, кем менә шушы үзенең сәүдәсен күтәрәм диме, үзенә суды карыймы, башкасынмы? Беренчедән, һәрбер эшегездә киңәшләшегез гыйлем ияләре белән. Аллага шөкер, бүген ерак барасы юк. Үзебезнең Татарстаныбызда гына бүген бик көчле икътисад, ислам финансларының белгечләре бар. Ниндидер договор төзисеңме? Бар, аудит ясат. Түлә акчаңны. Түлә. Психологларга барып, елап кайтырга хатыныңа түлисең бит акча. Әле ул психолог иреңне ярат дип әйтсә ярый. У тебя личное пространство дип җибәрә әле. Ты достойна большего. Ир акча түләп җибәргән, бар әле тынычлап кайт дип. Әйе. Аларга түлибез бит, ә нигә монда түләмибез? Әгәр дә синең 100 кешелек оешмаң, 100 миллионлык договорың хәләл булсын, риба кермәсен, 73 төркемнең берсе бит ул, 73 рибаның. Кая ул? Аны специалист белә. Түлә акчаңны, чакыр. Бүген көчле специалистларыбыз бар. Аллага шөкер, Рөстәм хәзрәт Нургалиев, Булат хәзрәт Мубараков безнең стандартларга туры. Үзебезнең мәхәллә кешесе хәзрәтебез монда ул һәрвакыт менә монда намаз укый гел. Булат хәзрәт Мулюков, Абдурахман хәзрәт Галәүтдинов. Көчле магистратура бетергән, докторантура бетергән специалистлар бар. Әгәр дә шул специалистлар булып та без юк белмәдем бит дип рибада утырсак, Аллаһ безне кичермәс, җәмәгать. Алла сакласын, менә сугыш игълан итәм, диде. Шуңа күрә бу зур шатлык. Казанда рәисләребез, министрларыбыз җыелып шушы әйберләрне сөйләшү, бу безнең киләчәгебез. Раббым Аллаһ безгә шушы риба афәтеннән китеп, ерагаеп, хәләл малларда булырга, хәләл сәүдәләр кылырга, Аллаһу Тәгалә кеше хакына керүдән, золымлык кылудан, Аллаһның чикләрен бозудан Раббым үзе сакласын. Һәм әлбәттә, менә мондый форумнар диния нәзарәтләребезгә генә калса, муфти хәзрәтләребезнең тырышлыгы белән генә ул андый дәрәҗәдә булмас иде. Шуңа күрә зур рәхмәт, дога кылабыз республика җитәкчебезгә, ил җитәкчелекләренә менә шушындый мөмкинлекләр булдырган өчен. Раббым безгә хәерле киләчәкләр бирсен, хәерле хәләл малларда, хәләл ризыкларда яшәргә насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуал гафурур рахим.